Nәq Казан артында бардыр bir авыл, кырлай диләр. Җырлаганда көй өчен тавыклары җырлай диләр. Һәр чагында тумасамда мин бераз торган идем. Җирне әзмәс, кыргалап чәчкән идем, урган идем. Ул авылның һич онытмыйм, һәр ягы урман иде. Ул болын, яшел үләннәр хәтфәдән юрган иде. Зурмы дисәң, зур түгелдер, бу авыл бик кечкенә. Халкының эчкән суы да кечкенә, инешкенә. Анда бик салкын я, бик эссе түгел, урта һава. Җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява. Урманында кып-кызыл, кура җиләктә, җир җиләк. Күз ачып йомганчы, һич шиксез, җыярсың бер чиләк. Бик хозур, рәт-рәт тора гаскәр кеби, чыршы, нарат. Төпләрендә ятканым бар, хәл җыеп, күккә карап. Yüke kayınlar tübünde, uzgalaklar, gümbələr, birlə-birgə uysə allı güllü, güller, güncələr, ak, kızıl, al, sap, sarı, zəngər yeşildən şəşkələr, hər tarafqa təmli islər, şəşkəli bu şəşkələr. Üpkeliler çiçeklerini, türlü töslü kübelekler. Kilip kitken bulup, dağında şunda çügelet. Bir vakit çuk itip, sayrı hodayının koşları, kite canlarını kisip, yarıp sadayı huşları. Монда бульвар var, клуб hem танцевальня, цирк да шоу, монда оркестр, театр var da шоу, konцерт da şoу. Zor bu orman, şitleri görünmedi, dingiz gibi. Bir nihayet bir hesaptır, askeri şıngız gibi. Kılt itip iske düşedir, mamları, devletleri, kart babaylarının bunu kursen bütün savletleri. Açıla aldığında tarihtan tiyatr perdesi, ah disin, biznik bulaysın, bizde hakның bendesi. Jeyki'nin yazdım biraz, yazmayım eli kış kızların, al su yüzlü kara kaşlı, kara gözlü kızların. Bu alnın minceyin, meydan, sabanı tuyların, yazmayımın korkup yiraklarga, kiter dip uylarım. Тукта, мин Юлдин адашканмын бит, күр әле. Әллә нигистән дә чыккан, сүз башым бит шүрәле. Аз гына сабыр ит әле, эй Кәрим, хәзер язам. Уйласам авылымны, аклымнан да мин хәзер язам. Bilgili, bu kapkara ormanda her yırtkış da var. Yok tugil ayu bürü, tülkü, cihan kırtkış da var. Hem de varmında uyan, erlen, tiyin, yumran, poşuy, ışrata avşı bulup ormanda kup yirgen kişi. Bik kuyulanlarında jin pəriler var diler. Türlü albastı uğurlar, şüreliler var diler. Hiç gacep yok bulsa bulur. Bik kalın, bik köp bit ol. Kökten olmaz disin. Işsız kırıysız köp bit ol. Шул турыдан аз гына 5-6 сүз сөйлим әле. Гадәтемчә аз гына җырлыйм, көйлим әле. Бик матур бер айны кичтә бер авылдан бер җегет киткән урманга утынга. Ялгызы бер ат җигеп. Тез барып җиткән җегет. Эшкә тотынган барга чүп. Кисә башлаган утынны балта берлән тук. Җәйге төннең гадәтенчә төн бераз салкын икән. Барча кышкырт йоклаган булганга урман тын икән. Шундый саф, яхшы һавада безнең утынчы исә, алны, артны, уңны, сулны белмичә утын кисә.
Балтасы кулда, жігіт іштен біраз туктап тұра. Туқта, шу, ашы тавышлы әллә нәрсә кычкыра. Сискәнеп безнең егет катып кала аяк үрә. Аңламастан каршысында әллә нинди ят күрә. Нәрсә бу? Кашкынмы? Җенме? Я өрәкме? Нәрсә бу? Кот ұшарлык, бик килешсез. Әллә нинди нәрсә бу? Урыны кәп-кәкре бөгелгәндер тамам кармак кеби. Тез түгел, куллар, аяклар да отак тармак кеби. Ялтырый, ялт-ялт киләдер эшкә баткан күзләре. Кот ұшар, күрсәң әгәр, төнлә түгел, күндүзләре. Яп-ялангач, нәп-нәзек, ләкин кеше төсле үзе. Урта бармак буйлыгында, маңгайында мөгезе. Кәкре түгелдә бармаклары бик төз-төзен. Тик килешсез, һәрберсе дә ярты аршыннан озын. Бик озак торгач карашып, күзне күзгә нык терәп. Эндәшә батыр утынчы. Сиңа миннән ни кирәк? Бер дә шикләнмә, җегетсең. Мин кара угры түгел. Юлда кисмимен. Тик шулай да мин бик үк тугры түгел. Гадәтем ялгыз кешеләрне кытыклап үтерәм. Мин әле күргәч сине шатлыгымнан үкерәм. Тик кытыкларга яралгандыр минем бармакларым, булгалыйдыр көлдереп, әтәм үтергән чакларым. Син дә бераз бармакларыңны селкет, әй яшь егет, килші, уйныйк бераз, икәү кити. Яхшы, сүз дә юктыр. Мин карышмый уйныймын. Тик сине шартымга күнмәссең диеп мин уйлыймын. Нәрсә шартың? Сөйлә, эй бишара әдәмчек кенәм. Тик тиз үк уйныйкчы, зинһар. Нәрсә кушсаң да күнәм. Сөйлим шартымны сиңа. Яхшылап тыңлап тор. Әнә шунда бар ич, бик озын һәм бик юан бер бүрәнә. Мин дә көч ярдәм бирермен. Әйдә иптәш, кузгалыйк, бергә шул агачны ошбу арбага салыйк. Бүрәнәнең бер очында бар әршелгән ярыгы. Шул җиреннән нык кына син тот, эй, урман сарыгы. Бу киңәшкә Шүрәле дә күнде килмише кирәк. Китте кушкан җиргә адымын атлап әрәре. Уйды илтеп авызын ачкан бүрәнәгә бармагын. Карыем, күрдеңме инде яшь җегетнең кармагын? Калыйдыр балта белән кыстырылган шигә бу. Хәйләсенә әкрен китерәдер кигә бу. Шүрәне тыккан кулын селкенмидер, кузгалмыйдыр. Белми инсан хәйләсен һич балтага күз салмыйдыр. Сукмалай торгач, ахырда ши чыгып, бушап китеп, Шүрәленең бармак алды, кысылды, шап итеп. Сизде эшне Шүрәледә. Кышкыра да бакыра, сызлана һәм ярдәменә Шүрәлеләр чакыра. Хәзер инде Шүрәле безнең җегеткә ялына. Тәүбә итә эшләреннән, изгелеккә салына. Син бераз кызган мине. Каршы и адам генәм. Мондый үзеңә, улыңа, нәселеңә тимәм. Башкалардан да тидермәм. Ул минем дустым ди. Аңа урман баерга үзем куштым ди. Бик авырта кулларым дустым. Җибәр, зинһар җибәр. Шүрәлене рәнҗетүдән нәрсә бар сиңа? Ни бар? Тибрәнә дә йолкына бичара, гақлыннан шаша. Шул арада яшь егет игә китергә маташа. Ат башыннан тоткан ул моның фәриятларын асла колакка элми дә. Эй җегет, һич юк икәндер мәрхәмәт хисең синең. Әйтче зинһар мәрхәмәтсез, кем син? Исемең ничек синең? Иртәгә килгәнче дуслар, тәндә җаным торса гәр, шул фәлән атлы кеше кысты диярмен, сорасалар. Әйтсәм әйтим, син белеп кал, шын атым былтыр минем. Бу җегет абзаң булыр бу, бик белеп тор син, энем. Шүрәле фөрьяд итәдер, алдан ычкынмак була. Һәм дә ычкынгач,
Җегеткә бер эш кылмак була. Кычкыра. Кысты, харап итте явыз былтыр мине. Үләм бит. Бу бәләдән кем килеп йолкыр мине? Иртәгәсен шүрәлеләр бу фақирне тиргиләр. Син юләрсең, син котырган, син тилергәнсең диләр. Әйтәләр, кычкырма син, тиз яхшылык белән тыел. Эй юләр, кысканга былтыр, кычкыралармы соң быел?